Азнакай шәһәренең 8-нче Гнездышко балалар бакчасында музыка җитәкчесе Гөлназ Җиһаншинның балалар өчен җырлар альбомы тәкъдим ителде. Әлеге семинарда шәһәр һәм район балалар бакчаларының музыка җитәкчеләре, татар теле тәрбиячеләре, җыр сүзләре авторлары катнашты. Кунакларны бакча мөдире Фәридә Мустакыймова һәм өлкән тәрбияче Рамила Вахитова сәламләде. Чарада балалар һәм кунаклар башкаруында җырлар яңгырады, авторга изге теләкләр әйтелде. Мин садикта эшли башлаганга 9 ел, тәҗрибәм бик күп түгел әле. Чагыштырмача коллегаларга караганда чагыштырмача бик 9 ел гына. Менә шул беренче елларны эшли башлагач, мин татар телендә җырлар таба алмыйча интектем балалар өчен. Аңлаешлы, тиз отышлы. Шуңа инде шушы 9 ел эчендә ипләп кенә язып килдем. Кызганычка каршы күп җырларым югалды. Менә берничә ай элек энем Булат Җиһаншин миңа бик зур ярдәм күрсәтте, мине җилтерәтте һәм шушы җыентыкка тотындык инде аның белән икебез. Ул минем продюсер. Балалар шунда аларның халәтен, аларның тоемлавын тоеп язырга кирәк. Менә үзем дә бүген бала чакка кайткан сыман сөенеп утырдым. Сезнең шундый алымнар булганып, балалар белән ничек зур эшләр башкарыгызга мин бик зур итеп рәхмәт әйтәсем килә. Дети у нас не всегда в обыденной речи, так же, как и я сейчас не могу выразить свои мысли, да, говорят на татарском, но через песни, через стихи, через чтение стихов, через песни они действительно познают язык. Но вот именно для детского сада адаптирован, который голос детский позволяет петь. Вот я сегодня даже вот смотрела, детям это легко дается, а это уже плюс. И в нашей работе, я думаю, мы услышим ваши, будете слышать на других садах ваши песни уже Yeah.